Ел сайын бір генә булса да менә мондай ретро җыр урнаштырырга тырышам программага. Чөнки менә таныш әйме, шушындый җырларны җырлаганда шулай бөтен зал бер шундый бүтүнебез бер организм кебек сулый башлыйбыз, бүтүнесе бер кеше кебек шундый рәхәт белсәгез. Ул сезгә бәлки алай сизелмидер, ә бит монда менә нык рәхәт. Сез безнең белән бергә булганда. Аннан соң ни, Казан? 40 тулды. Шапмагыз әле. Әллә кайгымны уртаклашып, әллә шатлыгымны бөлешеп шунда аптыраган. Вообще көтмәгәне, мин гастрольләрдә йөргәндә килеп җиткән теге. Менә беләсезме, сразу бөтен әйбер үзгәрде. Менә дөньяга караш үзгәрде. Мин әллә нәрсә шунда иртән торгач тотынам. Ярар мәйтәм, Ходаем, сәламәтлектән аерма Раббым, сәламәт булыйк, сәламәт булыйк. Әбиләр кебек. Аннан соң теге малайга карап әйтә торган җөмләләрдә ышкына башлады сирәк кенә. Без яшь чакта мондый түгел идек. Минем метрда 85 буйлы бәрәкәй генә улым бар. Ягылып көлә белсәгез шул сүздән. Әле ул менә булай итеп мине эзләргә тотына. Каясың син ди, кая? Нәрсә шәп йөрисең син? Матар, яни картайма әле дип. Үзем әйтәм, үзем уйлыйм, мин әйтәм. Бу тиздән өйләнәм дияр инде. Аннан мин әйтәм, мине әби ясап куйырлар инде. Алла бирсә. Бу мин әйтәм, минем оныкларны итәгенә утыртып яшьлеге турында, балачагы турында нәрсә сөйләр икән бу бала? Бигрәк әллә ничек үсәләр име? Әйтер инде мин әйтәм, балалар. Беләсезме, берсендә бик куркыныч бер хәл булды. Көне буе интернетны сүндереп куйдылар. Моннан да куркыныч әйбер була алмый бит инде. Рәхмәт инде, Ходаем, мин әйтәм, мине теге заманнарда тудырып калдырганың өчен. Минем балачагым булды, минем яшьлегем булды. Агачлардан бетеп төшеп, суларда агып, китеп, кадалып, шәбиләп, бетеп, урлап, тотылып. Ужас. Кайчакта малайны утыртам да, акыл өйрәтәм, улым былай итмә, былай ярамый, менә былай дип өйрәтәм дәйме, искә төшә дә кып-кызыл булып чыгам. Ходаем, мин әйтәм, бу минем яшь чакта нәрсә эшләп йөргәнне белмәсә генә ярар берәр кайчан. Аллам сакласын. Без бик күңелле яшәдек. Мин мәсәлән, менә күршедә безнең Саҗида апайның кыярының чәчкә куйганын да көтеп тормый идек. Без аны веш урлап чыга идек таптап. Ул ел сайын утырта, без ел сайын урлый идек. Урлыйгызмы соң? Кишер, кыяр, алма, җиләк. Беләм инде мин урлаганыгызны, былай гына сорыйм. Чөнки безнең заманда гел шуның белән бара иде тормыш. Урлый идек. Без дә урлый идек, бездән дә урлыйлар иде. Миңа бер 16 яшьләр тирәсе булгандыр, мине Снегурочка ясап йөртәләр бит инде. Лениногорский районында. Хәзер генә аңлыйм. Мин әйтәм, бу теге иң талантлы, иң шибәр кыз булганга күрә түгел бит инде Казан. Иң тилесе булганга күрә йөрткәннәр бит инде. Чөнки бушка тагын кем шигырь сөйләп йөрәйме 30 градус салкында, кыш бабайга ярып. Бастырып куйдылар, бәләкәй генә сәхнә ясаганнар. Хәзер Ёлка миңа әйттеләр, син шигырыңны сөйли башлау белән Ёлканы кабызып җибәрәбез дә матур була дип. Сөйли башладым, Ёлканы кабыздылар. Белсәгез, менә мондый аулы гөлле зур-зур лампочкалар белән бизәп куйганнар Ёлканы. Әле ул заманда андый әйбер юк иде. Әллә 5 тапкыр сөйләдем теге беренче куплетны тотлыга, нервыма ярамады теге лампочкалар. Как так, мин әйтәм? Ничек инде имеш безнең авылда Ёлка бизәргә серпантин да юк. Монда шәһәрләр тегеләргә крутойларга лампочкалар элеп куйганнар имеш. Давай, мин әйтәм, карагыз, карап калыгыз. Бүген үк урлап кайтып китәм, мин әйтәм, веш лампочкаларыгызны. Урладым. Шул ук төнне барып, 2 милиционер җегетне бастырып куйганнар сакларга, мин бит инде тиле түгел, мин 2 подружканы алып бардым да 16 яшьлек теге җегетләр белән жохым-похым китердем дә, кадр киттеләр, алар шунда озатып. Ёлка калды миңа. Колым җиткән тиентән веш лампочкаларны сүтеп алып, монда капюшонга, свитер эшләренә тутырып, авылга ап кайтып, Ёлканы бизәп, мәш килеп, дискотекалар ясап, икенче көнне киттем, матур күлмәгемне киеп, Снегурочка, мин бит тәртипле Снегурочка. Киттем, шигырымны сөйләп басып торам, милиция килде. Бәдретдинова бер генә төн булса да утырып та чыккан кеше әле ул, беләсегез килсә. Мен ада үзем генә түгел инде, мин теге 2 подружка белән. Өчебезне дә алып киттеләр. Буханкага утыртып, алып киттеләр балай. Утыртып куйдылар, 5 исерек мужик утыра, безне өчебезне утыртып куйдылар каршыларына.
Күләбіз, яшілік енді жүләрлік әйме. Қызлар, мен айтам, это же так круто, бізні түрмеге отырттылар бейді. Вообще бірненде қызық әйбір юғыл ауылда білсәгіз, қаман теге өзіміз ізләп үйрейбіз бейт енді. Қызлар мәйтем қойтып сөйлейбіз, қазір біз түрмеде отырамыз бейт қызлар. Таңға қатлық күлдік, теге есіріклерді ойынып бітті, 8-әу күлдік. Қазір ертең кірділер, милиционерлар менен допрос алалар бейт енді, мұнда теге, во сколько нәсті, брал, не брал, оф, мәйтем, брал енді, брал. Потому что алды білмейм. Урлайды білем мен, алды білмейм. Брал мен айтам. Ну, давай верни дей, бәтәш мәйтем, давай едәмин. Қуасың бұханқың, мәйтем 30 километр жеу қайталмен бетінде мен опқайт. Яни де бұршыладыр. Қазір кеттік, теге подружкаларын отырттық та, қайтып кеттік. Қозан! Қайттық та. Лампышқылар, юк! Бізден де ұрлағанлар, мен түрмәде отырғанда. Міне қызық сізге. Жауапныты мен берем. Где дей, мен айтам нету. Білмейм бейт, міне білсәгіз, әлі бұқаман теге ұрышша сұраулар бере. Баштан нормалыңына сөйлешіп отырдық, анар бір мәлі қорқыта башлады әкіріңіне. Бұл айтам зорға кетті бейт бұл. Қазір еске түшті де, біз әти білән бетінде әтлікке екеу бірге ерейдік. Екі айтқа әне ертіп жіберейдін. Екі айтқанда әти уран башында матайны тоқтатайды да, меңа аңлатайы, қызай. Әгер де анаң келді кетті сұраулар бере башласа, көзіңіні мұна бұлай ясада не понимаю деп едем, қызым. Вообще не понимаю деп. Анаң бетінде ол сенің бәрі өтірмей бетінде, не понимаю деп едем деп. Нормальный гына милиция білән сөйлешіп отырған жерден, мәйтем не понимаю. Как не понимаешь ты, мәйтем вообще не понимаю. Мен не понимаю. Ага. Біз бүтін шәһәр жігітлері білән суғышып жатайдық. Ауыллар білән жиылып білсәгіз. Екі жігітіне гына тыйып болмады, менің өмірлікке өкініш болып қалды көңіл төрінде, потому что артық крутойлар екісі де. Қайттылар малай ауылға, кеше матайы білән, тузан туздырып, шабалар, ұрышша сөйләшәләр, әбилер білән де исәнләшмейлер, разве шулай ярый? Көңіл деген әйбір бар бит мұнда. Кірдім, Гүлшешек, біздің көршіде яшейінді, ол Гүлшешек, міне бұла бит әлей бит Қазан, міне нешек аңлады, міне нық тәртиплі кішілер бұла бит әлеймі дүние жүзінде. Міне нық, ол әбісі білән өскен, міне бисмилля, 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 міне шондай кішілер бұла бит әлеймі. Шондай бұл, еще ол рықарыфын әйті білмейді, ол қазірді әйті білмей. Еще ол 5 бала тапты, тегі рықарыфы бірді мешайт етмеді. Екеуге де шықмады. Но бұсын келесі елға сөйлейм, аптыраға. Мен вообще көбей бірін аңнам мен бұл дүнияда. Қазір Гүлшешек кірді, де записка язабыз теге крутой жігітлерге әтінің пилорамына шықтық, теге химический карандаш білән. Мы дейдім, мы ждем вас. Дейдім де, и тақырықның ұрышшасын білмейбіз. Құротайлан. Гүлшешек құрқа келген бала қоллары қолтыр етегенің қызай. Может, кигәкмейді ғәді. Как енді кигәкмей мен айтам. Кигәк біздің ауылы бейт ол. Әйдем айтам, бұла не бұла язабыз. Ма дейдім. Мы ждем вас в Тукуруке деп яздым да қойдым все. И келділер. Біз Гүлшешек білән тоже терісте өскен күмбәт өгіл бейт, біз бейт 16 яш. Апайның теңнарын ұрлап бизәндік мала, яшілі зәңгерлі мұда. Әненің теге тушын ұрлап. Ол теге заваркаға шекерні бұтап мұндай чолқыларына отыртып қойдық. Шылай айтайығыз мұ қыза? Вигрек емсіз де болғандаймы? Веранды навесі кібік. Әлі ол жел шықса ортқа қойырай дискотекаға түшкенде. Бұлайта, малачок. Ярты башыны елқып бітіріп, кім көшқан ендеймі? Қысқасы чолқыларына отырттық, барып отырдық Тукурукқа. Мұнда бүрәне үстінде отыралар теге екі жігіт. Мұнда башлана кішіртқанны ортасында отырабыз біз Гүлшешек білән. Гүлшешек енді бисмилля. Мен іштен бүтін ұрышша сөзлеріні қабатлым айтам, тітем қазір шығам да и веш әйті бітірем іштегісін. Тіттім! Шықтым алай жел бір мәліні. Теге Сәгит абайның тақырықтағы құмын біздің үске көтәріп тұрып бәрді.
Ол Гүлшәшәкнең күзенә ком кергәндә тиге тилесе күзен ышкыган. Әнинең тушы. Борылып карасам, Гүлшәшәк утыра панда кебек ике күзе баба кап-кара белсәгез. Авызга ком тулды, шолклар артка менеп китте, кычырткан шага, кашына чыгып бастык теге җегетләр каршына. Курица диделәр дә кайтып киттеләр. Менә шул көнне мин үземә сүз бирдем. Даны мин әйтәм сезнең шәһәр җегетләрегезне. Яшәсен үзебезнең авыл җегетләре ичмасам дип. Минем иманым камил, бүген залда утыра торган 99% тамашачының мондый хатирәләре күңел түрендә бик күп булырга тиеш. Шуның өчен яздырып алдык та без бу җырны быел. Эй, балачак!